Икәнсез, хөрмәтле таңшаучылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшыруы һәм сезнең белән мин Рәмилә Хәмидуллина. 2 көн дәвамында Риза Фәхретдин исемендәге 1-нче гимназиядә Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан балалар һәм яшүсмерләр иҗат фестивале узды. Әлеге кичәдә безнең иҗат төркеме дә кунак булды һәм бүген сезгә иң матур мизгелләрне күрсәтербез. Килер заман һәр язучының үзен, сүзен вә шәхси тормышын инәсеннән җибенә кадәр тикшереп чыгарлар әле. Габдулла Тукай. Туфан Миңнуллинның «Без китәбез, сез каласыз» әсәре буенча театраль-музыкаль күренешне 10-нчы А сыйныфы укучылары тәкъдим иттеләр. Габдулла Тукай шигырьләре, Фәрит Яруллин музыкасы. Belki Ali sina kuzu düşer. Ya ikisi indi tutaş. Ul üzüm boylar bilen bit de kebeş tutariş. Belki ona sağlık bırakışıydı. Şagirler bitalar bitse ya sorunu bulalar. Bir hidayı can fidayım, gışkına tervanayım. Gel güzel gazi camalım, yanayım, gel yanayım. İyi hıdayım bir kokul, çıkıp sevmek busulmuyam. Bu kızın gışkında ben divanayım, divanayım. Göreyim demişiklik yozgan, efendim sarılsınlar. Hadi kışım onu oylap çıkara olamazsın. Taş, ısıltaşı boşulmuş. Jibber o mujiklerinde yazılmış. Hayır, sizin türleri bu yazan. Mene müzik ilgeç, mahsus birersin silmişin o kadar bizde. İyi güzel gel karşıma, gel kıl tebessüm lütfuydu. Ben de havlinde senin devranayım, devranayım. Bravo, bravo. Bizning senin şogirini qo'shiqlarga hazırladim. Uçup gite gülmesi. Не улетай, моя дорогая. Uşar mı taşu? Esin o bu uşar katelerkenlerine. Bana da düşüşür. Yoldaşasın. Keyifsiz vakitinde gına men tupasın. Keyfim yaxşıdır. Min de senin bilen işim var. İkimizler uşarız. Uşar. Qaytib жетмейлерmi? Ko'pmi ko'targa mumkin? Порядочные люди давно в канал валяются. Senin fantaziyan bitti benim uşağım. Nega bek ko'tarilirga? Fabrikalar bilan obzorlar mashg'uli. Mening bilan senga foydan kelgan foydan. Foydan kelgan foydan. Чемный стихи, а? Соберет, мадемуазель Акчурина. Мен де сен шигырьләр укырмын. Такие стихи, Тукаеву даже не снились. Абый, Тукаев не директ. Күргәнем юк? Шулай да итеп бара инде. Так, ну, рост
метр с половиной. О, вы что, ятmaydı? Ярый. 2 метр шамас. Biraz kıskaptırırız. Eşleri şunday uzun, bödre, натуральный jelik. Гүлдері шундай зор, hem поппара. А башка у него, наверное, не трещит. O bu söyleyin. Niçin söyleşer? Niçin? Қойдан мен білейін. Сөйлешкенім бар ма не? Күлмеген деп матым. Шонсын ғана айтамын. Şınla başı mı? Ala Franka, Pol Poire modasına da girген. Yüzümüz ala Tatarka, yüreğimiz ala Fransız. Internasyonal. Это был социал-демократ mı? İndirttirmemini. Bilmeyim. Belki monarxist. Belki kötü. Belki şeytan. Бик шатман биредә жюри әгъзасы булырга, казыйлар берлегендә булырга. Бик куанам. Беләсезме, хәзерге вакытта кызганычка каршы татарча сөйләшкән һәрбер кешене кочаклап үбәсе генә килеп тора. Аеруча инде үсеп килүче буын татар телендә сәхнәләргә менеп чыгыш ясап шундый классик әсәрләрне, матур әсәрләрне сәхнәләштереп күрсәткәндә инде бөтенләй күңелләр үсә, шатлык, куаныч арта. Чөнки гимназиянең директоры, укытучылары Гөлнур Яскаровна, Минзилә Анасовна тарафыннан бик зур эш башкарыла минемчә. Алар татар телен, мәдәни мирасын яшь буынга тапшырып киләләр һәм бәлки алар үзләренең язмышларын сәнгать белән бәйләмәсәләр дә, күңелдә бу ырлык барыбер калачак һәм күпләрендә мин ышанам шытып та үсеп, алар үзләренең балаларына моны тапшыра алырлар диеп. Сәнгатьне бик яратам һәм үзем 20 ел шушы гимназиядә эшләү дәверендә театр укытучыларына багышлап язган шигырем бар иде. Шуны укып китәм. Булат җырлый. Залда халык йылый. Ниләр көтә алда беленми. Мәйсәрәнең җаны өзгәләнә, кавышу көне әле күренми. Бу сәхнәдә барган җанлы тормыш күңелләргә үтеп кирсен дип, ничә тапкыр апа Булат булдың, чын сөюне халык күрсен дип. Шын тормышта бар да бутаганда ак һәм караны, шүрәле дә, җен пәриләр булып чыгардыгыз дөрес карарны. Кайчакларда дию, убыр булып, сабак бирдең акылсызларга, өй иясе кебек әмер бирдең минлекле ваемсызларга. Күпме сабый сездән үрнәк алып, сәнгать дөньясына тартылды. Һәр баланың ышкынланган күзе илһам көчен сездә арттырды. Безнең өчен чынлап өмет битсез. Узак еллар әле эшләгез. Бер кашанда саекмасын гына Ходай биргән илһам чишмәгез. Зөлфия Дәүләтовның кайсы елны язылган шигырь? Бу инде 2008дә язылган иде. Бүген дә актуаль. Алар бүген дә ул эшләрен дәвам итәләр. Рәхмәт бик сораларга. Абдулла Әфәнде Акчурин, Айша Туташ Акчурин. Абдулла Әфәнде. Сез нигә миңа шулай дип карап торасыз? Изучаю. Татарча белмисезме? Беләм, но чуть хуже вас. Рәхим итегез, Абдулла Әфәнде, сезне көтәм. Ничек? Ышандымы? Ben size kaderinizi kaldırdım mı? Hiç yok. Olaysa siz yine mutluydunuz. Mine oğulları pişmakta. Perde ortunda oturuşu uyal çantada kızı itip terbiyeliyle. Belki onlar haklıdır. Lakin yüzümsüz kızgın koşulanmaz. Акчуриннарны прогрессив карашлы кешеләр дип әйттеләр. Siz niye beni kırgeç koşasız? Gelgenizge niçe gün? Benim sizin bilen söyleşesim gibi. Siz koşasız. Каша? Юкты. Beni bir kuşakka sanıyorsunuz mu? Benim oralaşasım gibi. Şoğirler, mızıkacılar, bilesim gibi. Şoğir kümüline, şıgır faydan ime.
Köy nişik tuğa? Siz yaşarız. Olarsınız. Bilirsiniz. Siz korklar kıbıt sileşesiz. Min partiyini tutar. Min kuresin. Tuğanda babay bulup tuğandı. Baştan babay. Onları babay. Siz benim bilen şu artık sileşesiz. Bilesiz mi tutar? Kızlar bilen sileşkende ciddi bulurga yaramış o. Niçin? Aşık bulup uyanında görür onları. Güler balık bulur. Tımağız herifler. Dirle, üstünde kıynırga dilep, bir kişi saltın su aldı bir şilek. Üst başını salgan, velekin şiklene, su salırga dilep, çünkü şirkene. Bir kuya şikle, bir tutu. Nişlesin miskin, soğuk su korkuta. Küp azaptan sonra gayretke gelir. Sını jilke ortalı şitken sibip koydu da. Sin nişkele bir baksana, elde tenge dimeli deyip şaklana. Min bunu yazdım. Bu rişkim ismi. Çünkü rişkim. Ne benim şu tüslüdür. Min siya, hatta ki vaklımdan şaşam. Siganımdan şurayla tüslü hoşam. Yolda kursam, göz yumur. Kurmin imiş. Ot yutup yatsam da sır bilmem imiş. Bir şiir yazsam da yolgan kul koyam. Min silegenine bilmesin korkudan. Biz bugün ikinci gün şu gimnaziyaga kelip balalarının öz işten sәнгать түгәрәгендә эшләгән эшләрен карыйбыз. Кичә беренче көн карадым. Бүген инде без икенче көн менә тагын бик матур әсәрләр турында әйттеләр безгә. Өметләнеп торабыз, тоже бик күңелебез булып, шат булып кайтып китәрбез дип уйлыйбыз. Нәрсә әйтәсем килә? Мондый зур эшне мәктәптә бөтен җирдә дә очратып булмый. Бу гимназияның балалар өчен күп кырлылык, алдагы профессияларын сайлауга ярдәм булып тора. Кеше бит мәктәптә фәннәр укып кына дөрес юлны сайламый ялгышып калырга да мөмкин. Ә монда аларга иҗат юлына кирип китәр өчен дә җыр өлкәсенә китәм ул, спектакльләр уйнарга, театр өлкәсенә китәме, менә балаларга монда зур мөмкинчелекләр туган. Шунысы белән дә бик бу гимназия зур урын алып торадыр шәһәребездә дип уйлыйм. Аннарысын менә минем курсташым ул, театралияны бетергән профессиональ актриса Минзилә Анасовнаның, Гөлнур ханымның менә эше монда бик зур күренә. Балаларга бик бәхетле балалар монда укыйлар дип әйтер идем мин. Шуңа күрә кичә караган әсәрләр буенча балалар сәхнәне уже тоя башлаганнар. Аларда күрү, ишетә белү сәләте уже үскән. Ул театральныйга укырга килгән вакытта ук күп балаларда андай әйбер булмаска мөмкин. Ә монда алар уже шуны сәнгатькә килгәндә иң беренче кирәк әйберләрне балаларга уже алар салып уже өлгергәннәр. Шуңа күрә монда балалар өчен бик зур алдагы тормышларына ярдәмдер дип уйлыйм мин. Менә шунысын әйтәсем килә. Üzülüp kine itip bire, tatar күңләниләр сизгәнен. Miskin bulup durgan 300 yılda, тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңленнән. Хәйран булып җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым. Алгар һәм агыйдел буйларын түзә алмадым. Бардым шуңакчы. Дидем, кардәш, бу көй нинди көй? Җавабымда милләттәшем миңа бу көй була диде. Абдулла әфәнде, атлар әзер, Казанга китәбез.
ойландық. Башта бізге бір әсер бирделәр, бұны ойнамыйбыз дидек. Оннан соң икенче әсәр бирдек, бұнысы да бізге аша бетмәде. Оннан соң ойлауга şimdi килде. Бу елны Тукайга 135 яшь тулуна. Икенчедән безнең мәхәббәт, матурлык, татарның һәм безнең зур язучыларның, композиторларның мирасын күрсәтәсе килде. Афишаны ясагач, афишада 3 портрет. Берсе аның Габдулла Тукай, берсе аның Туфан Миннуллин и Фәрит Еруллин. Балалар белән шуларның музыкаларын тыңлап, шуларның Габдулла Тукайның, Фанис Еруллинның шул кадәр яшь булып үләүләренә һәм шул кадәр күп язуларына без шок каттык. Габдулла Тукай 27 яшь яшәгән, и шул кадәр бийек ул. Гап-гади мулла балайы. Фәрит Еруллин, ул бит беренче балет язган, татар балеты. Аны сугышка җибәргәннәр. 41 елда бит үлгән, 29 яшендә. Уйлап карагыз. Ул талант кына түгел. Ул бит нинди көч, нинди хезмәт куелган. Уйлап карагыз, нинди бийек алар. Балалар, сез дә шундый булырга тиеш. Рәхмәт үземне теге Гали Әскәр Камал театр артистысыма хис итеп куйдым әле. Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Рәхмәт шундый безгә матур сүзләрегез өчен рәхмәт. Безнең инде укучыларыбыз ул теге берничә айлык кына балалар түгел, алар 11 ел театр үзләштерүче балалар. Шуның өчен шулай булганга күрә шундый шушы дәрәҗәгә килеп җитәбез. Укып кына беләбез бит инде 11нче сыйныф материалын шулай бит. Бездә дә шулай. Без шуңа бәхетле, безнең гимназиябызда менә шундый театр сәгатьләре, театр дәресләре бар, театр түгәрәкләре эшләп килә. Шуның өчен менә балаларыбыз да безнең результатыбыз булды. Яңадан килгән яшь буыннар безнең башлаган эшне дәвам итсеннәр. Әлбәттә инде без бу әсәрләрне, сәхнәләштерелгән әсәрләрне куербыз. Без бу эшләрне дәвам итәрбез. Шәһәр күләмендә мәктәпләребез, коллегаларыбыз күрсен, гимназия ничек яшәгәнен, әмма дә ләкин тагы да бер тапкыр әйтәсем килә, мондый мәктәп, мондый коллектив бер кайда юк. Шуның белән рәхәт итеп балалар, рәхәт итеп укыгыз, рәхәт итеп үз телегездә, үз гимназиягызда рәхәт итеп белем алыгыз. Менә шундый сәләтле яшьләр Риза Фәхретдин исемендәге 1нче гимназиядә укыйлар. Сүз уңаеннан. Мин бит үзем дә әлеге гимназиядә белем алдым. Һәм форсаттан файдаланып, үземә белем биргән укытучыларыма рәхмәт сүзләремне әйтәм. Хәзер инде тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.